Шуннан да әле бүгенге безнең шушы проект ул бик мөһим этапларның берсе. Менә шушы ике арада безнең хезмәттәшлек урнашуның бер матур инде реаль тормышка ашкан чагылышы булып тора. Шуннан да ул безнең Татарстан Рәзә күләмендә барыш регион буларак ул каян килеп чыга дигәндә иң беренче чиратта шунда эшләүче халыктан, идарә итү системасыннан, җитәкчелектән торганлыгын бөтен кеше аңлый. Бу чыннан да шулай. Һәм менә шушы фикер белән без Кырым татарларына да чыктык, алар аны кабул итеп алдылар. Менә хәзер 50 безнең егет кызыбыз, яшь егетләребез, кызларыбыз иншалла Казанга килеп дәүләт муниципаль хезмәте буенча икенче югары белем алачаклар. Бу бик зур вакыйга дип мин билгеләдем, чөнки бу беренче чираттан ике арасындагы мөнәсәбәтләрне бер җайга салу булса, икенче яктан бездәге тәҗрибәне өйрәнү. Чөнки ни генә әйтсәк тә бу уку процессында теоретик як белән караганда практик якны бергә бәйләп карау кирәк. Һәм шуңа күрә менә аларны укыту системасына да иң беренче чиратта аларны шушы районнарга алып чыгу, муниципаль оешмалар белән эшчәнлекне ничек алып барырга икәнлеген күрсәтү һәм эшнең ничек оештырылганлыгын эченә кереп карау, ягъни менә шушы мисаллар барсы да булачаклар һәм әйтергә программа бик эчтәлекле һәм дә матур итеп эшләнергә тиеш була иншалла. Һәм гомумән менә шушы хезмәттәшлек турында сөйләгәндә ул эш барсы да бара. Билгеле аларның һәрберсе әйтик тиешле күләмдә бәлкем материалларында ачылып та бетмиләрдер. Әмма ләкин ни генә булса да әлегә хәтле менә шушы эшчәнлекне туктап торганы юк. Менә әле узган атнаны гына безнең Кырым татар укытучылары булып килделәр, 40-тан артык Кырым татар укытучысы Казанга килеп безнең татар мәктәпләрен өйрәнделәр. Шулай ук безнең министерствода булдылар, һәм шуның белән бергә югары уку йортларында карадылар. Әйтергә кирәктер, менә аңа хәтле безнең мәдәният хезмәткәрләре вәкилләре килеп киткәннәр иде. Шулай ук муниципаль хезмәт вәкилләре дә булдылар һәм аңа хәтле хәтерләсәгез инде безнең мәҗлес вәкилләре дә күп тапкырлар килеп киткәннәр иде.